театрына килегез. Биредә яңа премьера «Җырлап яшик». Һәм бүген бездә кунакта җырлап кына яшәүче искиткеч матур гаилә Фәнис һәм Алия Кәлимуллиннар. Исәмсез. Исәмсез. Хәерле көннәр. Җырлап килеп тә җиттегез. Аллага шөкер. «Җырлап яшик» исеменнән күренгәнчә бу комедия. Бик җиңел генә комедия. Авторы Рамис Латыпов. Спектакльне сәхнәгә театрыбызның баш режиссеры Ринат Әюпов куйды. Һәм дә инде әйткәнебезчә 8 март көнне 18 сәгатьтә премьера булачак Аллаһы бирсә, һәм бу премьера багышлана безнең театрыбызның искиткеч, уникаль, бик талантлы артисты, якын дустыбыз, курсташыбыз дип әйтергә кирәк. Татарстанның халык артисты Илфат Камалиевның 50 яшьлек юбилее уңаеннан. Менә бит. Кемнәр катнаша әлеге спектакльдә? Бу спектакльдә инде менә безнең кунакка килүебез дә тикмәгә генә түгел. Әлбәттә, сез. Бер гаилә пары, әйтергә кирәк, гаилә парлары, парлы артистлар күп бит безнең театрда. Инде Илфатның исеме аталгач, әлбәттә, Илфат Камалиев һәм Энҗе Камалиева, Илнар һәм Лилия Низамиевлар күптән түгел генә аларның әле уллары бездә эшли башлады, инде чын профессиональ артист буларак. Шуңа күрә инде алар гаиләле артистлар катнашалар. Инде Кариев театрының алтын составы дип әйтергә кирәк бит инде монда. Барысы да катнаша. Инде без күптән эшләүче артистлар һәм дә инде бар безнең яшьрәк артистларыбыз да әйтик. Ләйсән Большова, Алсина Закирова, Муса Камалов, Илнас Хабибуллин, Гөлнара Абитова, шулай ук безнең бик дәрәҗәле артисткабыз Гөлнара Фазылҗанова дигән актрисабыз. Бик күп артистларны күрергә мөмкин булачак. Әминә Галиева. Раз иштәлегендә иштәсе килә, нәрсә турында икән әлеге комедия? Хәзер бит инде менә шундай замана, гомумән әйтергә кирәк, безгә һәр вакытта да акча кирәк. Без акча эшләүнең юлларын эзлибез, төрле суллары бар, Бигрәк тә хәзер популяр инде интернет аша акча эшләү, шулай бит. Күп кешеләр инде менә шул интернет дөньясында ничектер акчалар эшлиләр. Менә әсәребез бераз шул турыдарак, компьютер дөньясына кирип чумып, инде шул дөньяда онытылып, гаилә, мәхәббәт хисләрен онытып, шулай иттереп, кеше бит инде бөтенләй икенче дөнья белән яши башлый. Ул үзенең булганының кадерен белми. Менә шул турыдарак, күпкә өмет итеп, аздан да коры калучылар турындарак дип әйтергә кирәк. Бөтенләй үксәле бетереп булмый иштәлекне, әлбәттә. Менә әйтәсе килә тагын кушылып, менә шушы тормыш бит шундый менә ниндер киртәләрне узмыйча, мәхәббәтнең, хөрмәтнең нәрсә икәнен аңламыйсың. Менә шушы спектакль бездә безнең шундый киртәләр узып теге югалтулар әзрәк шундый алыкларны аша менә ихтирамга, мәхәббәткә килү, менә гаиләнең хөрмәтенә, тирәнлеген аңлау, бер-береңне яратуга барып тоташа. Шулай бит, Фәнис? Дөрес, нәкъ шулай. Һәм инде менә моңа ияреп, җырлап кына яшәр өчен сезнең нәрсә эшләргә кирәк. Чөнки бердә икеләшмичә торып та булмыйдыр инде. Ләкин шулай да, моның бит мәгънәсе бар, бер шуңа кайтып каладыр. Минемчә, җырлап яшәр өчен бик күп җырлар белергә кирәк, Һәм син үзең нинди халәттә булуга карамастан җырларга тырышырга кирәк. Әйтик, синең күңелсез очрагың була икән, кәефең төшкән вакытта синең бик тә күңелле җырың, такмакларың минемчә булырга тиештер. Һәм дә инде бит инде күңел халәте төшенгән вакытларда әлбәттә моңлы җырларда җырлыйсы килә. Менә шушы бәлкем моңлы җырлар белән үзеңне сугарырга кирәктер, эчке дөньяңны бушатырга. Һәм дә инде берәр куплет позитив җырлап куясың да, күңелләр күтәрелеп, рәхәтләнеп алга таба барырга кирәк. Җырларга кирәк, җырлый белергә. Бөтен кеше җырлый ул. Җырлый белмәгән кеше юк. Җырлый белмәгән кеше юк. Бөтен кешенең күңелендә җыр бар, Кеше аерым гына ялгыз калган чакларда җырлый күбесе. Бөтен кеше дә кеше алында җырларга битен тартына, ояла, мин җырлый белмим дип уйлый ул, миндә андый сәләт юк дип. Шуңа күрә менә күңелдә булганны чыгарырга кирәк. Җырлый белмәгән кеше юк. Менә без сезнең гаиләгезне бик яратып карап барабыз, Менә сезнең көнегез ничек башлана? Менә безнең бит инде бүген иртәнге тапшыру. Әлбәттә, инде сез безгә күтәренке кәеф бүләк иттегез бүген. Әлбәттә, инде без иртән торып, Сез дә җырлап яшисез димәк. Җырлыйбыз, әлбәттә. Җыр гомерлек юлдашым мин җырларга бик яратам. Машинага кирип утыргач, эшкә барганда радионы кабызабыз, берсеннән икенчесенә күчерә җырлый эшкә барып җитәбез. Җырларга тырышабыз, әлбәттә. Фәйзгөл үзе турында сөйләү, җырлап кына яши. Әле монда бит биючеләр дә, мин үзем мәсәлән биергә яратам. Фәнис иртә белән торып җырлый башласа, мин үзем әкрен генә биюдән башка башым. Шулай иттереп, менә агайтасы килә, гаилә ул
җырлап яшәүгә калсын, җырлап яшәүгә түгел. Менә җырлап яшәгәнче, җырлап, биеп яшәсәң, бөтен авырлыкларны җиңеп җиңергә өйрәнәсең. Менә бирешмәскә кирәк. Фәнис әйтмешли, күңелдә авырлык туса да, аны инде теге бер куплет кына шаян җыр белән күтәреп куйсаң, рәхәтләнеп синең көнең менә дигән инде. Бик зур рәхмәт, шулай матур итеп күтәренке кәеф бүләк иткәнегез өчен безгә. Бүгенгә шулар иде. Без сезнең белән саубуллашабыз. Иртәгә сәгать иртәнге 9-да Россия 1 каналында Татарстан дәүләт телеканалының милли тапшыруларын карарга онытмагыз. Исәнлектә күрешик.